Сугыш. Нинди авыр каһәрле шомлы сүз бу. Сугыш. Кара болыттай ябырылып, ирмәдәй ирелеп ир-егетләрне авылдан, кыр болыннардан, сөенечле көннән, якыннары кочагыннан йолкып кубарып, чыклы иртәдә ут эченә алып китте. Исән савайланып кайтыгыз, җиңү белән кайтыгыз, онытмагыз дип озаткан якыннарын авыл халкы. Газиз аналар улларын, сөйгән ярлары парларын, балалар аталарын изге яуга, көрәшкә озатканнар. Аларның исән кайтуына өмет тә, ышаныч та аз булуга карамастан, ватан өчен сугышка бөтен ил күтәрелә. Сугыш ул җимерүче, күз яшьләре түктерүче, миллионлаган кешенең гомерен өзүче. Сугыш күпме балаларның бәхетле бала чагына явызларча кул сузды. Бер кайтмасак, бер кайтырбыз дип китсәләр дә, күпме авылдашларыбыз туган туфрагын күрү бәхетенә ирешә алмады. Алар ерактан мәңгелек йокыга талдылар. Туган җирләр өчен башларын салган бу батырларны онытырга безнең хакыбыз юк. Алар безнең белән, безнең арада. Туган җирләрдән еракта башларын салган авылдашларыбызның якты истәлеге күңелләрдә мәңге сакланыр. Авылыбыз уртасында алар хөрмәтенә куелган обелиск моның ачык мисалы. Иске Җом авылыннан барлыгы 135 авылдашыбыз Бөек Ватан сугышында киттеләр. Һәм шуларның 8-е мәңгелеккә чит җирләрдә ятып калды. Бар тик 27 авылдашыбызга гына туган нигезләренә кире әйләнеп кайтырга насыйп булды. Менә хәзерге вакытта шушы әле күптән түгел генә шушы ватандашларыбыз үзләренең орден, медальләрен шыңлатып, авылны тутырып, шушы һәйкәл янына бәйрәмгә киләләр иде. Ни кызганыч, хәзерге вакытта бар тик бер ветеран гына Хөрмәтуллин Шафиq Хөрмәтулла улы гына калды. Шафиq Хөрмәтулла улы Хөрмәтуллин 1923 елда Иске Җом авылында туган. 1941 елның ноябрендә армиягә алына. Орлов, Брянск өлкәләрен азат итүдә катнаша. Ржев шәһәрен азат иткәндә каты яралана һәм Тамбов өлкәсенә госпитальгә озатыла. 1943 елның мартында демобилизацияләнә. Сугыштан бер аяксыз кайта. Сугыштан соң 1966 елга кадәр тегермәнче, 1996 елга кадәр Иске Җом бригадасында тимерче булып эшли. Орденнар һәм медальләр белән бүләкләнә. Ятим калдык инде. 6 ел әнисез тордык. Шуннан мин 15 яшында, теге вакытта 9 яшында идем мин. Шуннан мин 15 яшында Амурский облыска bir boyutlab yazılıp kettim. Beni Sılavay'a aldılar şurada. İlk ekspedisiyenin Sılavay'ına alıp, benim tamak toydu. Ben şunu başlayıp gittim. Ayına 25 tane akça isteyimiz. Şundan şu 25 tane akça indi. Şunun bilen yaşayan. Şunu aytıp kına hayranına yaşayıp yatkan vakitte afet başlandı bitmene, soğuş başlanıp gitti. Soğuş kaldılar. Ветеранның йөрәген тырнаганы сугыш дигән афәтнең беренче көннәреннән үк яу кырына алынган абыйсы белән икесе дә Мәскәү тирәсендәге фронт сызыгында булып та, бу хакта туганының шунда һәлак булганнан соң гына белүе. Шуннан мин инде Мәскәүдән Брянский шәһәренә булса кирәк ул Ржев дигән станция. Зур станция инде ул. Шул станциягә барып текмәс инде час белән. Шунда барып җиткәч, поезддан төшергән вакытта безне кырдылар. Шулай итеп, шунда сугышка кирип, мин шунда наступление вакытында ранен булып калдым менә. Авыр җәрәхәтләр алып, бер аяксыз калып, инде өмет әнә менә сүнәр дигән мизгелләрдә дә тернәкләнеп туган якларын күрү язган икән. Якыннарының биредә тормыш яхшылардан түгел, мөмкинлегең булса, кайтып йөрмә дигән хатларын да әллә ашыгычлык галәмәте, әллә Аллаһы Тәгаләнең кодрәте, киресенчә тизрәк кайт дип язылган дип күреп, газиз йортына ашкына. Әйе, ирләре, уллары, туганнары зур батырлыклар күрсәткәндә, тылдагы хатын-кызларыбыз үзләрен аямыйча эшләделәр. Аларның батырлыгы сугыш кырында туган батырлыкка тиң. Әйе, авылда картлар, хатын-кызлар һәм балалар гына калды. Тормышны алып барырга кирәк иде. Игенен дә игәргә, балаларны да ашъялангыч итмәскә, сугышка да төрле җылы киемнәр әзерләп җибәрергә. Гомер буе бетмәс төсле тоелган налогын да илтеп түләргә кирәк иде. Күпләрегез корыш айгырны иярләп тракторларга утырдыгыз.
Ул тракторлар еш ватыла, әле бер урын туктап кала, әле башкасы коелып төшә. Ләкин сез сынмадыгыз, сыгылмадыгыз. Сүзне тыл ветераны Галимова Рәшидә апага бирик әле. Рәйсә, Кәүсәрия, мин, Мәнсүрә, шуннан үз-үзенә Нурислам Кыясы, Мәнсүрәләр, менә шулар белән бергә шулай итеп эшләдек инде. Җыеныбыз бергә ишәр искерт салдык. Шуннан печәнне шул җыеныбыз бергә җыелып чаптык. Колхоз bir хуҗалыкка арчадандыр инде, ул кайдандыр караңгы бәрәңге кайтарып тутырганда берәүнең базына. Шуннан ашт башына киттек бәрәңге чыгарырга. Икенче көнне инде теге бәрәңгене икешәр чиләк салып, күтимкә итеп күтәреп авылга монда ташлыдык. Шул бәрәңге монда каршы кырлар жаңадан жарып, алар көрәк белән утырта торалар. Без тегене күтимкә белән ташып, икешәр чиләк салып, шулай итеп алып кайтабыз бәрәңгене. Шулай итеп көрәк белән бәрәңгене утырттык, колхозга да көрәк белән утырттык. Без күргәннәрне сезгә күрергә язмасын. Ходай җылларга тынычлык бирсен. Бар кешегә сәламәтлек, әшлекләрен күрергә язмасын. Әшчәләңеш итмәсен, Ходаем, ким хур итмәсен, я Рабби, Аллам. Менә шундый хәлләр. Хөрмәтле сугыш һәм тыл ветераннары, ихлас күңел белән ихтирам белдереп, сезне зурлыйбыз. Чөнки сез яшь буынның бәхетле яшәве өчен яшьлегегезне, сәламәтлегегезне кызганмагансыз. Эшләгән эшегез, тырышлыгыгыз үзегезгә меңге белән әйләнеп кайтсын иде. Без сезгә кулдан килгән кадәр ярдәм итәрбез, булышырбыз. Сезнең белән горурланабыз һәм сезнең батырлыгыгызга баш иябез. Сез кичергән авырлыклар бер вакытта да кабатланмасын. Илебез тыныч, күгебез аяз булсын иде. Сезгә җиңү бәйрәме сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән каршыларга язсын. Сез моңа бик лаеклы. Мул имин тормышта бәхетле тыныч гомер итүегезне телибез. Килгән ул көн, килгән җиңү көне, язлар бүләк иткән җиңүне. Ничә еллар ветераннар көтә, һәр ел саен язлар килүен. Язлар җиткәч алар яшәрәләр, медальләрен таккач түшләргә. Тагын бик күп еллар безнең сафта насыйп булсын юллар үтәргә.